Алдыбызда, sizning oldingizda Farid Miftaxov басып тора, ул безнең Татарстан казанган мәдәни хезмәткәре, инде депутат та булган кеше, ул политиканы да бөтенесен сәнгатьне дә белә. Әлбәттә, бүген безнең Казан шәһәрендә Бөтен татар конгрессының милли җыены бара. Без күреп торабыз, күп төбәкләрдән килгән татарлар. Без кайсы вакытны уйлыйбыз, Сабан туй нәрсәгә кирәк, бу форумнар, яшьләр форумы нәрсәгә, хатын-кызлар форумы кирәк нәрсәгә, дини әһелләрнең, әмма Бөтен татар конгрессының эшләгән һәм шул вакытта безнең Татарстан Республикасының дәүләтенең эшләгән эшләре менә ул безнең татарларны берләштерү. Һәм шул вакытта менә без Сабан туйга барсак та, менә шулай милли җыеннарда татарлар туган кебек бер-берсен хис итә. Менә бүген безнең монда Гранд Отельдә Мәскәү шәһәренең татарлар штабы менә Казанга килеп, шулай безнең Казанда яшәгән татарларны җыеп, үзләре турында сөйләп, үзләренең тәҗрибәләре белән бүлешү. Ул бит безгә, милләтебезгә бер эшне эшлибез. Әлбәттә, дәүләт дигәндә, дәүләт безгә мөмкинчелек бирә. Шуңа күрә сезнең җавапка әйткәндә мин теге дөрес иттереп, ихлас күңелдән әйтәм. Безнең дәүләтебез эшли. Мин аны әйтеп киттем инде баяда. Сабан туйлар, мондый форумнарда нәрсәгә кирәк дигән сораулар ул һәрбер миндә дә туа ул. Әмма анарга мин сезгә җавапны әйтергә тырыштым. Ә менә сез җитәкче булсагыз, шушы җаваплы, менә шушы эшкә җаваплы кеше булсагыз, тагын нәрсәләр эшләр идегез? Нәрсәләр эшләнмичә калды? Мин чынлап аны бит камиллектин чиге юк. Минемчә, һәрбер кеше вали кеше, авыл кешесе, бала, дәүләт кешесе, һәрберсе үз көчен биргә тиеш мөмкинчелек шул милләткә, халыкка, дингә, эшләргә иҗтимагый рәвештә көчен кертергә тиеш. Ну, гади халык турында сүз бар иде. Менә сез әйтәтек җитәкче кеше, менә ул мөнәсәбәтне тудырга мөмкинчелек биргә тиеш. Әлбәттә, өстәге кешедән тора бит. Әгәр безгә әйтсәләр нәрсә эшләргә, без бит инде бөтенебез дә, чөнки без Татарстан ул Россиянең бер регионы, татар халкы ул безнең Россиядә әле икенче урында гына. Шуңа күрә без Россиядә яшибез. Башка дин мәсьәләсе дә бар монда. Шуңа күрә бик катлаулы. Шуңа күрә кайсы вакытны уйлап торасың, ул җитәкче булып, дөрес иттереп сәясәтне дә алып барырга әйтергә кирәк. Урталыкны тотып барырга тиеш. Халык өчен дә яхшы булырга кирәк. Менә тегендә дә. Шуны әйтәм бит, дәүләт белән дә, халык белән дә, астада өстә дә әле шуны уртада үзеңне дә онытмаска, кеше булып калырга һәм әле дәрәҗәңне төшермәскә. Шуңа күрә сезнең җавапны тагын бер тапкыр әйтәсем килә. Минемчә, әлбәттә күп кенә фикерләр була. Минем фикерем, дәүләт күп эшне эшли һәм мин үзем дә дәүләт программасы белән бергә милләт юлында эшләргә һәрвакыт шат дип уйлыйм. Анасың инде җитәкчеләр әйткәнлегенә көтеп тормаска, халык үзенең күңеле нәрсә куша, йөрәгенә нәрсә куша, ул аларны шулай ук милләт өчен эшләргә тиештер инде. Әйтергә кирәк. Сез бик дөрес әйтәсез. Татар халкы, менә мин дә, сез дә, һәрбер кеше, менә монда булган җыелган кеше, һәрберсе үзенчә нәрсәдер эшли. Сез иҗат белән, студия белән, җырлар белән күп еллар менә пропаганда, яшь җырчыларны сәхнәгә чыгарасыз. Без үзебезчә нәрсәләр эшлибез. Һәрбер кеше татар үзенчә нәрсәләр эшли. Әмма менә бу теге бердәмлек, теге башка милләтләрдәге бердәмлек, шул мәсьәлә бездә ул бик юк дияргә кирәк. Шунысы. Но шул вакытта менә без бүген җыелдык Бөтен татар конгрессы белән, менә штаб татар белән монда килдек. Шуңа күрә бер-беребезне белән хөрмәт итеп, бер-беребезне менә шулай бергә эшләве, ул шулай ук безнең милләтебезне үстерү мәсьәләсе. Ул һәрбер кешенең күңеленнән бара торган эш дип уйлыйм. Рәхмәт. Анасы менә сез инде танышып чыккансыздыр китап белән, әйме? Бик әйбәт китап. Менә монда кемнәр юк, кемнәрне кертер идегез? Мәсәлән, бәлки бу китап мәгълүм дәвамы булыр, икенче томына, мәсәлән, кемнәрне кертәсе килер? Кемнәр юк? Дөрес әйткәндә, монда күп кенә кеше кергән, мин кирмәгән икәнен мин игътибар итмәдем. Шуңа күрә, әгәр андый сезнең теләгегез булса, миңа да башка кешеләргә әйтсәгез, әлбәттә алар сезгә үзләренең теләкләрен җиткерсә, киләчәк китапларда бик яхшы булыр иде. Безнең актив, иҗтимагый рәвештә эшләгән кешеләребезнең инде кайсы вакытта безнең арадан киткән, мәрхүм булган кешеләрнең дә фамилияларын кертеп, алар турында истәлек булса, әлбәттә ул кешеләрнең исеме тарихта калса, инде киләчәктә безнең дә
безнең белән эшләгән кешеләрнең дә теге ниндидер киләчәккә эшләүләренең мотивациясе артыр дигән формада бик яхшы булыр. Менә Шундый тәкъдим булыр иде. бу китапка кергән нинди тәкъдимнәр белән, нинди фикерләр белән сез килешәсез, кайсылар белән килешмисез? Әлбәттә, китапны штаб татар язгач, әлбәттә, монда инде штаб татар белән эшләгән кешеләрнең фикерләре, әлбәттә, алар белән бергә фикерләре булган. Монда яхшы фикерләр генә язылган дип уйлыйм. Бөтенесе белән килешәсез, әйме? Әйбе. Килешми торган фикерләр бармы? Ничек инде мин кешенең эшен, эшләгән эшләрен, язган эшләрен алар белән килешмәскә. Аларның үзләренең фикерләре бар. Бәлки сез үзегезчә күрәсездер, менә алай түгел, менә ул болай ул дип. Юк, андый алай булай дип әйтә алмыйм, чөнки аны баштан әле бигрәк тә Мәскәү күләмендә татар дөньясында эшләргә кирәк. Аның мин сез сорау бирәсез, теге дөресме юкмы? Андый фикерләр дөрес, теге дөрес, алар күп булырга. Һәр кешенең үз фикере бит. Эшләгән кешеләр, алар бик аз. Шуңа күрә эшләгән кешене теге яхшымы начар дип әйтергә кирәкми. Аның белән эшләп китеп, менә шул бер ниндидер ярдәм итүдә, һәм менә шул ярдәм белән аның дөресрәк алып барырга ярдәм итүдә, менә ул бик яхшы эш булыр. Әйтәләр, эшләмәгән кеше генә ялгышмый дип. Әлбәттә, эшләгән кешене барыбер ниндидер тайпылышлар күрергә буладыр. Атта абына диләр, тутаягы булып атта абына диләр, шуңа күрә кеше бигрәк тә ул теге не ошибается тот, кто ничего не делает. Эшләмәгән кеше генә диванда ятканда, телевизор карап ятканда теге ул әлбәттә аның хаталары юк. Кеше эшләгәндә һәрбер үзен алганда. Ну, сез шулай менә Конгресс татарының эшеннән канәгать каласыз. Тагын бер тапкыр әйтәсе килә. Иң мөһиме, без Россиядә яшибез. Россиянең бер регионы. Без Россиянең бер милләте, әлбәттә зур милләт. Шуңа күрә бөтен татар конгрессының эше белән күреп торып, без иҗтимагый рәвештә һәр вакыт алар белән булып, аларга иҗтимагый рәвештә ярдәм итәргә һәр вакыт теләгебез бар. Һәм шул вакытта башка регионнарда, башка шәһәрләрдә булган татарлар белән шулай ук элемтәдә булырга шундый теләгебез бар. Аңлашылды. Рәхмәт фикерегезгә. Яңадан очрашыйк. Телевидениеләрдә, YouTube каналларында яңадан үзебезнең фикерләрне һәм шундый китаплар тагын күбрәк чыксын һәм сезнең белән аралашырга. Сезгә аерым рәхмәт Рөстәм абыйга Ямалиев, чөнки тагын бер тапкыр әйтәсе килә, мин кайсы вакытны уйлап торам, менә ничек инде ул Мәскәү шәһәрендә шундый кеше белән, шундый үзенең булган ресурслары белән, матди яктан да, теге офис ягыннан да, һәм шул вакытта олы яшьтәге кешеләрне дә, яшьләрне дә, әле безнең кебек килгәннәрнең дә шунда күңелләрен күреп, монда килгәч тә безнең Казан шәһәрендә менә шундый утырышлар уздыра. Безне селкетеп ала ул. Ул бит чынлап та анарга менә ихлас күңелдән мең рәхмәт, чөнки теге без эшләп бетермәгән әйберләрне монда килеп үзе эшләп бирә дә һәр вакыт ихлас күңеллеге күренә. Ихлас күңелдә, ул чын күңелдән эшли һәм безгә үрнәк тәде.